Көтүче Идел ярына утырып, үзенең кайтмаска югалган мал турында уйланып, моңаеп утыра иде. Эш шунда ки, бичараның карап торган бер бәрәне күптән түгел генә Идел суларына баткан иде. Көтүченең зарларын тыңлап торган кечкенә генә бер күл, бичараның кайгысын уртаклашып, Иделне яманларга кереште. Бу Идел бигрәк ач күзле. Һич бер вакыт туя белми. Әгәр дә мин Идел шикелле гөнаһлар эшләсәм, оятымнан җир астына төшеп югалыр идем, яисә караңгы бер почмакка кереп яшеренер идем, диде. Минем суларым бик сак агар, хәтта агач ботакларына да арынмас иде. Бөтен сәхрә, барча тереклек миңа рәхмәт укырлар иде. Мин бөтен кыр болыннарны терелтер, шул ук вакытта бер генә яфракка да зыян китермәс идем. Кыскасы, һичбер җирдә кайгы-хәсрәтләр булдырмыйча, пакь суларым белән көмеш кебек тыныч кына диңгезгә агар идем, дип сөйләнде. Күлнең бу сүзләреннән соң бер атна да үтмәде, шул тирәдәге тауга чиләкләп-чиләкләп яңгыр яуды. Таулардан аккан яңгыр сулары безнең күлгә төшеп, күл суга баеды. Идел хәтле үк булмаса да, ярларыннан тулып ташыды. Менә бер заман күлнең котырган дулкыннары ярлардан сикереп чыга, юлында очраган йомычка бүкәннәрне шар кебек кенә тәгәрәтеп агыза, хәтта мең еллык имәннәрне дә аудара. Бар нәрсәне батыра башлады. Күлнең сулары көтүченең үзен дә, аның калган сарыкларын да агызып алып китте. Җә, безнең күлнең юашлыклары, инсафлыгы кая киткән? Үзе шушы хәлгә тарыганчы Идел язмышы турында бик җиңел хөкем иткән иде дә. Аннары аңардан да явызрак һәлакәт китерде. Халык мәкале юкка гына кеше хәлен кеше белми, үз башына төшмәсә дими шул. Бер шәһәрнең читендә өч агай-эне торалар иде. Боларның нинди генә эшкә тотынсалар да, ни сәбәпледер эшләре һич уңмый иде. Бу агай-энеләр эшләре уңмавында үзләрен гаепләргә уйлап та карамыйча һаман бәхет юклыктан күрәләр иде. Моны ишетеп торган бәхет күзгә күренмичә генә кунакка килде. Килде дә бу өч агай-энегә ярдәм итәргә карар кылды. Нинди генә эшкә алынсалар да, уңышлы итәрмен. Тик тырышлыклар гына булсын дип, эченнән генә шарт куйды. Бу вакытта өлкән агайның сәүдәгәрлеккә тотынган мәл иде. Көн тырышты, төн тырышты. Бәхет тә ярдәм итеп, ни сатса табыш килеп торды. Озак та үтмәде, малының хисабы булмаган бик зур бер бай булып китте. Зур хәзинә туплады. Шушы ук заманда икенче агай мәхкәмәдә писарь булып хезмәт куя иде. Ул да көн тырышты, төн тырышты. Бәхет тә ярдәм итте. Үз эшендә бик зур белгечкә әверелде. Якын арада хаким дәрәҗәсенә күтәрелеп, зур дәрәҗәләргә иреште. Сез инде өченчесенә дә бәхет ярдәме тигәнме диярсез? Ник тимәсен? Тигән, әлбәттә. Өченче егет көн озын өйдә бот күтәреп ята, ара-тирә очкан чебеннәрне генә үтереп тик ята иде. Бәхет тә ярдәм итеп тора. Бер селтәнүгә бер чебен үтерә теге. Һичбер селтәнгәне бушка китми. Бәхет кунакка гына килгән иде дидем бит. Дөрес. Бәхет озакламады, китте. Ике кардәш бай һәм зур дәүләтле булдылар. Өченчеләр исә һаман явыз бәхетле яманлап, сукырана-сукырана авылдан авылга капчык тотып теләнергә китте. Тыңлаучым, ошбу хикәядә кем гаепле икәнен үзең белеп, үзең хөкем ит инде.